Хәерле кич, Гонг ТВ каналын яратып караучы тамашачыларыбыз һәм сездә янәдән, бездә янәдән Йолдызлы алачык тапшыруы һәм э, аның алып баручысы Артем Пискунов һәм бездә бүген кунакта супер-пупер йолдыз. Ул бездә инде бу икенче тапкыр килде. Римма Никитина кайнар алкышлар. Соңгы араларда бөтен татар дөньясын яңа клибы белән яңгыратты. Чәйнәделәр. Чәйнәделәр, хәйран чәйнәделәр. Син инде бездә беренче генә тапкыр түгел, һәм без синең теге тормышың турында сөйләшмибез, яңа клип турында сөйләшәчәкбез. Каян килде бу идея шушындый клип төшерергә? Шуннан башлыйк әле. Теге кайбер э, әби-бабайлар э, теге уйлаганнар дин, бу кызның башында нинди генә кортлар мондый клип төшерергә нәрсә кирәк инде бу, бу булды. Каян килде микән бу идеясы? Менә шул сорауга җавап синнән. Каян барлыкка килде бу идея? Бу җыр минем тормышымда алынган, Синсез алга атлыйм дигән. Мин сөйгән ярым белән ташлашканнан соң язган җырым. Өйдә сүзләре дә үземнеке. Ә инде э, шушы җырга клип төшерү сценарийның авторы Гонг ТВның генеральный директоры. Генераль директоры. Пиксель Фильмсның генераль директоры Айдар Шаймардановның башына туры килде. Мин аңа үземнең идеяләрне генә әйттем, ә күбесенчә туплап, полностью сценарийны Айдар ясап бирде. Аллаһка шөкер, бик матур булды. Режиссер да ул идеме? Әйе. Ага, ага, ага. Гомумән, минем клип, бөтен клипларның режиссеры, сценарийның авторы Айдар Шәмәрданов. Үзе сценарий яза, үзе. Үзе төшерә, үзе сценарий яза, бөтен әйберне эшли. Уйнарга да үзе өйрәтәме? Ничек уйнарга кирәк икәнен. Аны матбугат бик каты сөйләде. Уйнарга ничек өйрәткәнен. Әйе. Матбугат турында белә аласыз. Шунда язылган барысы да. Кайда төшерелде бу клип? Э, кайда төштегез? Э, ничек төшерелде? Җайлы яклары, уңайсыз яклары. Нинди якларда дип әйтик инде? Клип төшерелде Яр Чаллы шәһәрендә. Җайлы яклары дип, э, квартирада съемка булды, урамда съемка булды, э, паркта, клубта съемка булды, Skylunch э, дигән клубта. Һәм иң авыры истә калган оврагта басып торганым нык өшегән идем. Әйе. Каттың инде анда. Катты, менә шушындый кара сеткалы әйбер, ул киемне бик каты обсуждать иттеләр мине. Без күрдек, күрдек. Без күрдек аны. Шуннан җил менә болай торып уйнап төшеп китте, тегеннән бөтен җиремә төште. Шуннан төшеп китте анда. Җил. Нык салкын булды, нык өшегән идем. Ну, мин Димәк, салкын булгач бу кыш урталары булдымы, әллә яз бу? Апрель башы иде, но көн нык салкын иде. Анда э, овраг булгачтан җил нык җиле. Җылы чәй белән дә җылынып бетеп булмады. Бу клипның презентациясен үткәрдең, зурлап, шәп булды. Э, аны да күрдек. Э, менә тамашачылар да белсен әле кемнәр булды, ничек үтте, сөйләп кит әле безгә. Шушы презентация. Бик зур артистлар күренгәләде анда. Клипның презентациясе булды 18 майда, күптән түгел булып китте. Корстонда, Жужу барда үткәрдем. Гомумән, күп артистлар килгән. Жужу барда жужуландыгыз инде, жужу. Жужуландык та, жужу да булдык бу инде без анда. Жужу да булдыгыз менә анда. Әйбәт булган бу. Юк, күңелле булды, чыннан да, шул Жужу барда Татар партияның җитәкчесе Илназ Сафиуллин да әйтте, мондай презентация мин күргәнем юк, эй, молодец, диде. Минем анда гомумән э, презентация клип гына түгел, как сольный концерт кебек үтте ул. Бик күңелле булды, бик күп артистлар килгәннәр иде. Э, минем кунакларым Мунир Ахмаев, Ильяс Кинягулов, э, Айгиз Ахметов Чаллыдан яшәүче. Гомумән, Минем иҗатка кызыгып карарга килгән артистлар бик күп булды. Шуңа э, шунысы сөендерә. Әйбәт. Тик, э, тикмәнгә генә мин иҗат итмим икән. Шулай. Менә мин сиңа шундый компрометирующий дә дисәң була инде шундый сорау. Сиңа Илназ Сафиуллинның шулай дип мактавы сиңа берәр нинди канат куйдымы? Бу сиңа что-то означает? Канат куйды дип инде мин үзем Әйбәт, канат куйды дип инде нәрсә инде анда? Мин үземнең яхшы икәнемне, матур икәнемне болай да Болай да беләм. Әйе, мактап тормасалар да була. Мактап тормасалар да була дисең инде. Юк, чыннан да приятный инде. Ул комплимент ясаганда чыннан да кызларга гомумән приятный. Ага, аңлашылды. Ярый, безнең тамашачыларыбыз да күреп китсен әле шушы э, клиптан э, репортаж, презентация. Киттек. Татар сәхнәсендә иң кыю җырчыларның берсе Римма Никитина Pixel Films Production кинокомпаниясе белән берлектә татар эстрадасында революцион клип тәкъдим итте. Ярты ел элек нәкъ шушы урында Римма Караса бу күзләр җырына төшерелгән клипны презентацияләгән иде. Хәтерләсәгез, аның сюжеты Голливуд блокбастерларыннан бер дә ким булмады. Яңа клип исә бөтенләй дә үзгә. Ул сентименталь булса да, 18 плюс категориясенә керерлек кадрлар клип чыкканчыга кадәр үк шау-шу куптарырга өлгерде инде. Ул клип минем чыннан да тормышымнан алынган, минем егетем белән ташлашканнан соң язылган җыр һәм сюжеты да шуңар багышлана аның. Төрле мәгълүмати чаралар тизеры чыкканнан соң миңа мөрәҗәгать итә башладылар, төрле газеталардан чыга башладылар. Гомумән, сүз китте, Римма татарский порнография төшергән дип. Иң кызыгы шунда, бу клип ике вариантта һәм менә пикантный вариантлары бүген презентациядә булачак. Ә телевидениегә инде телевидение рамка кысаларында пикантный вариантларын нишләптер кертмиләр безнең. Һәм анда более скромныйрак вариант чыгачак. Монда бернинди начар әйбер төшермәдем мин. Хатын-кызлар кыю булырга тиеш. Кыю, безнең хәзер шундый замана кайтып калды. Хатын-кызлар ура диеп кычкырып алга баралар. Мужиклар чүпрәкләргә әйләнделәр. Күп мужиклар хәзер шундый, һәм хатын-кызлар кыю. Һәм менә бу хатын-кызның кыюлыгы шушы клипта күренә дә инде. Бөтен әйбергә түзәбез, танк кебек барабыз. Сценарийның авторы Айдар Шаймарданов. Айдарга килгәч инде Айдар әйтә, Рим ди, төшерәбез ди. Ләкин курыкмыйсыңмы соң ди, кеше нәрсә дип әйтер икән дип курыкмыйсыңмы соң, мин әйтәм, курыкмыйм. Син бит минем кайчан курыкканны күргәнем бар дим. Һәм сценарий өчен дә зур рәхмәт әйтәсем килә Айдар Шаймардановка. Шәп чыкты, матур чыкты, төшерүчесе дә Айдар вообще шәп булды. Пиксель Филис во. Без сиңа компаниябез исеменнән 70 меңлек сертификат бүләк итәбез. Нәрсә бөтен видеоуслугаларга безгә Рөстәм Нургалиевич әйткән принцип буенча эстрадабызны алга үстерергә дигән сүз буенча без алга барырга тырышабыз, әлбәттә. Шишкалар да эләктерәбез, төрле-төрле тәнкыйтьләр дә эләктерәбез. Риммага да хәйран генә сүзләр килеп иреште. Сез порно төшерәсез, сез эротика төшерәсез, сез, короче, шундый әллә нинди сүзләр әйтәләр. Ләкин Римма үз өстенә бөтен җаваплылыкны ала. Безне бөтен кеше дә тәнкыйтьли. Нишләп сез аны күрсәтәсез, моны күрсәтәсез. Ләкин бүгенге көндә без махсус Россия Федерациясе тарафыннан оештырдык Гонг ТВ каналы. Шуңа күрә, Римма, безнең канал булганда, син үзеңнең мөмкинлекләреңне ачырга мөмкин. Бердәнбер якын кешеләремнең, минем турында бик күп информация белә торган кешеләрнең берсе бу, Айдар Шәймәрданов. Хөрмәтем чиксез. Бөтен клипларның сценарийның авторы, Айдар Шәймәрданов. Айдар, менә бу әйберне, бу ваза, но мин моны чәчкә ядермим, моны акча тутырырга бирәм, яме. Мин аңа бер копилка биргән, тутырып бетергән, монысына күбрәк сыяр. Күбрәк тутырырсың, яме, чәй эчәргә керермен. Зур рәхмәт! Ярар, рәхмәт барыгызга да. Молодцы, что сез безнең артистларыбызны күрәсез, сез аларны таныйсыз. Поддержать итеп яшик бер-беребезне, башка бер әйбер дә кирәк түгел. Синсез алга атлыйм җырына төшерелгән клипны тәкъдир итү кичәсенә Римма Никитинаның бихисап дуслары җыелган иде. Монда котлауларга да, чәчәкләргә дә һәм кыздыра торган чыгышларга да урын табылды. Менә бу клипта мин Римманың үз чын үзен күрермен дип уйлыйм, чөнки ул Римманың характеры, күрсәтергә теләгән ниятләре. Римма белән безнең бер дуэт язылып э, тора бу көннәрдә. Алла бирса, без аны яздырып бетергәч ишеттерербез. Гомумән, Риммага телим уңышлар, алда әле без аны күрербез олы сәхнәләрдә. Ул үз тамашачы табыр. Ә сезгә нәрсә әйтәсем килә, бик зур рәхмәт сезгә, менә шулай э, безгә, без менә Манзара премиясе лауреаты кешеләренә шушындый шушындый кичәләр оештырганыгыз өчен. ике вариантта булачак. Берсе телевизион версия, икенчесе кыюрак вариант интернет өчен. Интернет дигәннән, чарада татар дөньясының иң танылган өч блогеры да катнашты. Алдынгы караш ияләре буларак, аларның бу клипка карата фикерен үзләреннән белдек. Мин менә Римманы монда поддержка кебек килдем, әйме. Мин аның иҗаты белән беренче менә Инстаграм җырыннан таныдым инде, әйме. Бик кызык җырлар, аннан соң үзе белән таныштым. Менә хәзерге вакытта бит инде безнең төрле продюсерлар бар, әйме. Ә менә Римма үзе, үзе тырыша, бөтенесен үзе ясый, әйме. Менә клипларга да акчасын үзе эшли, әйме. Шуңа күрә ул менә әзрәк теге новатор булырга тырыша инде, әйме, менә татар сәхнәсендә, әйме. Ничек кабул итерләр икәнен белмим, но менә мин үзем Инстаграмнан беләм, безнең кешеләр теге әзрәк татарны инде гел менә түбәтәйдә, түбәтәйдә хис иттерәләр, әйме, теге яулык белән генә татарлар, әйме. Ә бу инде теге ничек дип әйтсәм, адым дисәм инде шундый зур адым, ну шулай да берничә попытка андый булды әйме безнең татарча сәхнәдә ясарга. Алар э, русчасы әйтеп, не увенчались успехом. Татар эстрадасында барыбер э, мондый әйберне беренче булып эшләргә берәр кеше тиеш идер. Шунлыктан инде э, кешенең теге реакциясен тикшерергә, нәрсә әйтә, менә кешенең халыкның фикерен тикшерергә. Инде әгәр дә бик матур фикерләр ишетелсә инде бу очракта мин минем уйлавымча кешеләр мондый типтагы клипларны төшерүне дәвам итәрләр һәм инде менә Римма горурланып әйтер, менә мин беренче кеше булдым мондый типтагы клип төшерүче дип. Болай ул яктан килгәндә инде мин саныйм, һәрбер кеше дә теге үзенчә экспериментлар ясап карарга тиеш дип инде. Аның начар ягын күрмим. Без вайн төшергән очракта да кеше нәрсә күрәсе килә, шуны күрә. Әгәр дә алар кызык кызык карыйм дип керәләр икән, миңа, мәсәлән, инде, алар кызык күрә. Әгәр дә алар Берәр нинди начар әйбер карыйсылар килә икән, начар әйбер күрәләр. Инде менә Римманың клибында тагын кеше нәрсә тели үзе менә күрергә, шуны күрә. Гомумән алганда, менә инде минем бәгырькәем дә генә үзе әйтә, то что кемгә нәрсә җитми, вот шуны сөйлиләр бит инде. Әгәр дә инде кешегә менә вот, фу, порнушка дип әйтәләр икән, димәк аларга шул нәрсә үзләренә җитмидер инде. Ә мин көтәм Римманың клибыннан, инде мин кыскача гына булса да нәрсә турында икәнен беләм. Риманың клиплары бит инде ул бервакытта да теге татар татар җырчылары бит инде ял итәргә баралар да, вот, мин ял итәм, карагыз, монда нинди матур фон, менә диңгез. Шулай төшерәләр бит. Ә Риманың ул клиплары гомумән тарихы була аның бер-бер төрле. Вот менә мин бу клиптан да көтәм, чтобы ул клипта бер тарих булсын, сценарий булсын, төгәл. Әлбәттә, клип экраннарга чыгуга ук бәхәс уятачак. Берәүләр татар эстрадасында мондый клип күптәннән кирәк иде дисәләр, икенчеләр тәнкыйть утында тотачаклар. Барысы да тамашачыдан тора. Әмма презентациягә килгән танылган артистлар Римманың бу адымын хуплады гына. Әйе, татар эстрадасында инде әйтәләр күбесе, шундый әйберләр ярамый. Юк инде, мин, мин дип уйлыйм, татар эстрадабызга бит үсергә кирәк. Ничек безгә әйтәләр, хочешь не хочешь, без шул нигә инде киләбез. Клиплар, алар, бу бит клип инде, бу бит инде ни, шундый әйбер түгел бит инде анда, оятсыз әйберләр түгел бит. Ну, ярар инде, әзрәк кенә булды. Ничектер, менә рус эстрадабызда әйме, анда аннан соң безнең менә Европаның эстрадаларын карасаң, анда бит инде бик күп клиплар, менә шундый сценалар да бар, әйме, шундый әйберләр бар. Бу әйберләргә әйбәт карарга кирәк, күңелле карарга кирәк. Миңа бик ошады, бик күңелле клип булып чыкты, сюжеты да бар, качествосы әйбәт. Шуңа күрә Риммага мин инде зур уңышлар телим. Без аның белән инде менә күптән таныш. Карыйм, эшли, менә яңа җырлар яздыра, костюмнары бик матур, бии дә әйбәт. Һәм инде ничек әйтергә була, аның үзенең фишкасы бар, образы бар. Постельная сцена в этом клипе, я считаю, то, что это правильно, потому что нужно развиваться не только развивать вот такие народные пения, но и такое эстрадное направление тоже нужно развивать, потому что наша молодежь Вот тоже на месте не стоит, им тоже хочется послушать новых песен, новых клипов посмотреть. Ну, мне кажется, это, это нормально. Безнең гаиләдә гел шундый сүз бар иде, кеше нәрсә әйтер дигән. Абау кызым, кыска күлмәк киеп чыгасыңмыни, кеше нәрсә әйтер. Абау кызым, ирнеңе буяп чыгасыңмыни урамга, кеше нәрсә әйтер. Менә шундый бер бар иде. Күп авылларда да бар ул. Э, Римма инде ул безнең яшьләрчәрәк нәрсә эшләсә дә, ул үз фикерен әйткән, үз нәрсә эшлисе килгән, шуны эшләгән. Бу тормышта гомумән мин саныйм, кешене ничек тә булса кыерсытырга, аның фикере белән килешмәскә кирәк түгел, чөнки син, э, менә мин, мәсәлән, болай эшлим, минем шуңа хокукым бар. Римма шулай ук, ничек тели, шулай иҗат итәргә хокукы бар. Яратам сине генә, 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 Яратам салмыйча, үпә, үпә. Яратам сине генә, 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 Яратам сөйләшмичә, үпә, үпә. Синсез алга атлыйм клибы турында күп бәяләмәләр әйтелде. Инде, ниһаять, аны карарга да вакыт җиткәндер. Сөям җаным бердән берем дидең, Иркәләдең һәм назладың, сөйдең, Хисләремнән кычкырыплар көлдең, Вәгъдәләреңне ник соң син бирдең? Ә мин сине һаман яратсам да, Шашып сөеп, өзелеп сагынсам да, Кире кайтмыйм тезләнеп бассаң да, Горур басып алга атлыйм алга. Ә мин сине һаман яратсам да, Шашып сөеп, өзелеп сагынсам да, Кире кайтмыйм тезләнеп бассаң да, Горур басып алга. клипта үзенчәлекле бер сюжет, үзенчәлекле дип инде бик үзенчәлекле дә түгел дип әйтергә була. Ләкин моның үзенчәлекле шунда, бу синең тормышыңнан алынган сюжет дип ишетелде, ишетелде һәм беләбез. 4 ел элек син егетең белән аерылышкансың икән. Нинди сәбәпләр аркасында аерылыштың? Шул хәтле клиплар төшерерлек сәбәпләр булгандыр инде, бик зур мәхәббәт булган ахрысы. Нинди сәбәпләр булды? Ни өчен аерылыштыгыз? 4 ел ярым. 4 ел ярым хәтта. Өзелеп яраттым. Үтте, Аллага шөкер. Сюжеты минем тормыштан дип әйтүем. Мин аны гомумән караватта тотмадым. Аллам сакласын, конечно. Үтергән булыр идем. Әстәгъфирулла. Син үтерергә дә мөмкинме? Наверное. Наверное, да. Наверное. Минем ачуым чыгарсалар, вообще псих. Менә әлбәттә э, кроватьта дидең, бик э, пикантный сәхнәләр бар. Э, әлеге клипта шуңа күрә дә инде ул безнең татар халкына бик теге чәйнәр өчен бик зур сәбәп булды. Шуңа күрә менә бик күбесе көткәннәр иде, бәлки син үзең төшәрсең дип андый сәхнәләрдә күбесе күп җегетләр хыялланганнар. Презентация шуны карарга килгәннәр иде. Шул, шулай да күреп булмады. Әзрәк. Артем, мин анда әгәр дә Ә менә син үзең төшәр идеңме шундый клипта? Менә үзең шундый пикантный сәхнәдә. Әгәр дә Айдар Шәймәрданов кушса. Артем, менә Менә кирәк, кирәк дим, менә төшсәң шәп булачак дисә төшәр идем. Әгәр дә мин үзем төшерлек булсам шундый э, караваттагы сценада, мин, наверное, модельный школадан матур кызлар чакыртмаган булыр идем. Чаллы кызлары. Әгәр дә инде минем продюсерым була торып, э, иҗат яктан миңа кирәк, төшәргә дип. Бәлки мин уйлап карар идем. Әйе, әйе. Ә, менә болай, э, мин гомумән үзем хыянәт иткәнем юк, хыянәт итә белмим мин. Гәрчә мине бик каты чәйнәделәр анда. Үзе ниткән икән, шешенгән икән, төшкән икән, клипка кадәр бик каты ажиотаж булган. Менә сорау андый бар, э, нәрсә дип чәйнәделәр дигән сорауга инде Шундый ук җавап та кайтардым бугай, киләсе сорау шундыйрак. Ярар, кеше чәйнәү ул бер хәл, име? Теге дусларың, э, коллегаларың, җырчылар анда, э, шоуменнар чәйниләр, ул сиңа популярлык кына китерә торган әйбер. Шулай бит? Мин аны шулай дип уйлыйм. Э, ә менә гаиләң нәрсә дип әйтте? Гаилә нәрсә дип әйтсен, гаиләдә әни, әни гомумән минем фикер белән килешә ул. Ул миңа дөрес тәрбия биргәнгә күрә, ул мине белә, ниндидер рамка кысаларына мин чыкма, чыкмаячагымны. Шуңа күрә дә иң беренче әни күргәчтен дә, кызым молодец булдыргансың диде. Шулай менә. Шулай диде, ие. Но минем клиптан да мин караватта төшмәдем. Мин анда шәрә түгел. Син анда кожаный курткадан бер маш бер машинада утырасың, бик серьезный гына машинада. Хисләнеп җырлыйсың, хискә бирелеп. Чөнки җыры хисләнеп язган җыр ул минем. Шуңа да хисләнеп җырладым. Кайчан язылды бу җыр үзең? Сүзләрен кайчан яздың? Ничә ел? Августта. Августта яздың да, шундук син инде уйладың. Э, Шул вакытта ул инде. Клибын да уйладың. Язганда ук. Юк, без әле ул вакытта августта как раз мин егетем белән әрләшкән идек, э, аралар өзелде. Һәм без ноябрьдә Кара сабы күзләргә төшердек. Шул вакытта инде ул җыр әле язылмаган иде. Гомумән, минем күңелдә идеясе бар иде инде шул җыр. Мин аны язганнан ук белдем, что шул җырга төшерәчәкмен клип. Без башта Кара сабы күзләргә төшердек, ә бу клип соңгарак калды. Һәр нәрсәнең үз вакыты диләр бит. Э, Жужу барда, менә үзең әйтеп киттең, э, Чакырган кунакларың анда Мөнир Рахмаевлар, Илназ Сафиуллиннар булганнар, күргәннәр. Нәрсәләр җитмәде һәм нәрсәләрне мактадылар шушы клипны күргәч? Инде презентациясе матур булгандыр, ә клип, шәхсән клипка ниндидер э, булдымы карашлар шундый э, кискен карашлар, җә мактау. Син әйттең инде мине мактыйсыз, мактарга кирәк түгел дигән, ансы шулай да. Бәлки Мөнир Рахмаев әйткәндер, юк, артыграк монда киткән инде Римма дигәндер, юк, алай димәдеме? Юк, алай дип әйтүчеләр булмады. Э, клипны начар дип әйткән кеше минем, гәрчә минем үземә килеп әйтмәделәр начар дип. Хәтта менә интернет челтәре, ВКонтакте, Инстаграмда бик каты обсуждение барды. Нигә шушы 2 секундлык әйбер өчен телевидениегә кертмәделәр мине моны күбесе. Э, кемнәрдер начар яктан яздылар, кемнәрдер яхшы яктан яздылар. Артистлар әйттеләр, Без Римма үзе чишенерсең дип көткән идек. Шундый сүз булды. Үзе шиш, чынлап та. Ярар, э, Римма, син беләсең, без инде э, блиц-опрос оештырабыз э, клипка карата. Э, без инде уйладык, уйладык та нинди җаза ясарга микән, син дөрес җаваплар бирмәсәң. Без шундый җаза уйлап таптык. Әгәр дә син сорауга җавап бирмисең икән, син э, менә үзеңнең хәзерге гардеробыңнан берәр әйберне салырга туры киләчәк сиңа. Әйе, чишендерәбез сине бүген менә күп артистларның күрәсе килгән. Популяр артистларның сине чишенгәнеңне. Сез бит теге тапшыруда мине сыер кебек мөгрәткән идегез, бүген чишендергән булдыгыз. Бүген бүген чишендерәбез әле сине. Син бүген зря бер генә күлмәк кигәнсең, шуңа күрә мин инде уйлыйм. Так, э, сораулар күп түгел, э, шулай да сине чишендереп бетерергә җитәчәк. Шаярам, әлбәттә, шаярам. Бу шаяру сүз. Э, без болай уйладык, Pixel Film Production сиңа 70 меңлек сертификат биргән икән. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Һәм дә син дөрес җавап бирмәсәң, шушы Pixel Film Production дөрес җавап булмаган саен синнән 10 меңен кичерә барачак. Алар шуңа күрә мине бу тапшыруга чакырдылармыни? Әлбәттә, әлбәттә. Китек, есть сертификат. Pixel Film Production ул бик шундый хәйләкәр. Ләкин справедливый. Киттек, беренче сорау машинада төшкәндә, төшкәндә курткаңда нинди сан язылган? 86. Юк, 10 мең китте, 60 кына калды. Киттек дальше. 86 анда. Юк. 86 белән бит мин инде күреп 1900 юкмы ничек дөрес 86 мы анда юкмы? 86 1986 дип язылган. Зур итеп 86 дип язылган. Юк. Юк. Римма, хәзер тагын 20 меңнән колак кагасың. Юк, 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 86 дигән. Анда 1970 дигән. Риммашка 70 дигән. 86 дигән. Ярар, карарбыз. Син җырлаган обрывның биеклеге күпме менә? Кыя бар анда, күпме аның биеклеге? Без үлчәдек, без шуңа күрә 10 мең бит акча. Күпме биеклеге? Белмисең, димәк, кала күпме инде анда? Бирмим сертификатны кире. 50 мең генә калды, 50 мең генә калды. Җәмәгать тагын әле дүрт соравыбыз бар. Паркта йөргәндә герой нинди төстәге шарф кигән була? Кызыл. Кызыл. Анысы 50 әлегә 50 мең. Шулай да. Балдагының бриллианты ничә карат? Бриллиант түгел, анда фиолет иде. Ярар, аңлашылды. Тәрәзәдән кайсы елгага күренеш ачыла? Чаллыда нинди елга булса? Бер, ике, кырык кына калачак, Римочка. Бер клип төшерергә дә җит, бер клип төшерергә дә җитмичәк синең ул 40 мең. Йә, сертификатны бирделәр миңа. Без аның бит акчасы бирмәс, сертификаты гына бирелгән. Кама елгасына э, ачыла, шуңа күрә 40 кына мең кала. Клипның хронометражы күпме? Нәрсәсе? Хронометраж озынлыгы. Хронометраж. Римма, хронометраж ул клипның. Өч минутта 30 секунд. 30 мең генә калды, Риммочка. 30 мең сертификаттан, 70 мең сертификаттан 30 мең генә калды, Римочка. Бирмим, бирмим, кайтып китәм хәзер. Кайтып әлбәттә бу. Ачуланам да кайтып китәм хәзер. Әлбәттә, мин моны шаяру гына дип әйтергә мөмкин, ләкин Айдар Шәймәрданов әйткән сүз шуңа күрә бер әйбер дә эшләп булмый. Айдар үзе шулай дип, шулай дип, шулай дип уйнарга кушты. Киттек. Тагын бер сорау. Э, менә синең, э, син хәзер популярлашасың чын мәгънәсендә, э, инде подписчикларың да күбәя, ВКонтакте сайтында да, Инстаграмда да. Һәм популярлашкан саен конкуренция арта, һәм синең тагын бер конфликт килеп чыккан диләр, әзрәк әйткәләшеп алгансыз монда Радик Юлиакшин белән. Без шул турында әзрәк ишеттек. Нәрсә турында булды бу хәл? Сөйләп кит әле безгә, зинһар өчен, тамашачыларыбыз да белсен әле. Мин бу сорауны Сер ачылсын. көткән идем, чөнки мин аны прямой эфирга чыккан саен Инстаграмда да бирде, контактта язалар, бөтен җирдә презентациядә хәтта шуның җырын сорадылар. Чынлыкта исә, э, чыннан да мин Радик Юльякшинның Кияүгә дигән җырына ответный удар иттереп, дип әйтик, мин соң инде син миңа өйлән давай дип җыр язган идем. Әйе. Сүзләре минеке. Ә мин аны яздырдым да, башта Радикның үзеннән сораган идем. Без аның белән 21 апрельдә банкетта эшләгән Нефтекамскида. Ул әйтә, пожалуйста, без проблем дип әйтте ул миңа. Мин әйтәм, син не обидишься дип. Главный продюсерына җибәрде. Интернетка чыгар алдыннан видеоны. Главный продюсерына э, Мәскәү Александр Сусаренко дигән продюсер бар. Ул миңа әйтте, Рима, очень прикольно диде. С правовой стороны, сез минем әйтәм, судка бирмисезме? Мин бит э, үзем иҗади кеше буларак аңлыйм, мин авторские праваларны мин э, нарушать иткәнемне. Әмма әгәр дә мин аннан сорамыйча чыгарган булсам, Э, чыннан да судка бирергә мөмкиннәр. Шуңа күрә дә мин аннан сорарга булдым. Ул әйтте, с правовой стороны проблем нет, диде. Мин чыгардым интернетка. Интернетка Инстаграмда бер минутлык ролигы чыкты. Ничек мин аны яздырам. Мин аны уйламагаем да шулай булыр дип, ул на самом деле бер көндә, бер суткада 20 меңнән артык просмотр җыйды. Гәрчә минем аның кадәр подписчигым булмаса да. Һәм китте, подписчиклар арта башлады, мин аны яшермим, контакттан яудыралар, инстаграмнан чыгалар шул җырны сорап, чыгар. Шуннан Юлия Якшиның продюсеры көнләшеп. Көнләшептерме, белмим, мин аны аңламадым. Мин килдем Юлия Якшины шул 3-4 көннән соң, 20 көнне яздырдым, 28 көнне булды ЮДК Юностьта Юлия Якшиның концерты. Мин бардым Радикның белән үзем белән сөйләшергә, мин аның янына кертмәделәр. Мин концертка 2 сәгать элек алдан килеп баскан идем, мине кертмәделәр. Концерт башлангач та мине кертмәсе килмәгәннәр иде, ләкин минем билет булу сәбәпле, мин подароклар белән килгән идем, бүләкләр алып кердем. Сәхнәгә мине менгезмәделәр. Миңа концертның директоры әйтте, кереп чыгып әйтте, син сәхнәгә менмәячәксең, диде. Монда килеп пиариться итәргә кирәк түгел. Эшә мин пиариться итәргә килмәдем ана. Мин гомумән чын күңелемнән сөйләшергә дип килгән идем. Мин ул җырны яздым. Радика хәзер чыннан да э, ул популяр булганга күрә, аңа бик күп кешеләр дуэт җырларга дип мөрәҗәгать итәләр. Әйдә минем белән җырла дип. Мин инде бу җырда Мин итмим. Сиңа кирәк түгел. Мин бу җырда аның белән э, дуэт җырларга сорадым. Мин матур җырлар язам, давай, әйдә бергә җырлыйк әле, син миңа өйлән, давай дип. Кызык иттереп кенә язган идем. Һәм ул миңа э, шул җырны, гомумән шул җырдан соң мин инде берәр реакциясе булыр дип уйлаган идем, ләкин реакция булды. Ләкин мин теләгән реакция булмады. Һәм шуңа да инде алар э, сәхнәгә дә шуңа күрә менгезмәгәннәр дип аңладым мин. Синең Курку белән булдымы белмим. Үпкә калдымы берәр нинди бу хәлләрдән соң? Үпкә дип әйтә алмыйм. Э, ну, сәхнәгә Менгезергә не имели права. Ул мин бит җырларга дип белмәдем. Мин гомумән бүләк алып менгән идем аңа. Бүләгемне мин сәхнәнең уртасыннан ничек тә бирдем. Мин шундый кеше, мин әйткәнмен икән, эшлим. Эшләячәксең син моны, берәр кайчан барып булдырачаксың. Һәм бу чыгачак инде. Миңа чөнки Инстаграмга чыккан саен Әллә шул хәлләрдән соң Юлия больницага кереп жатты ахрысы. Алай димәгез инде, Аллам сакласын. Мин гомумән бу җырны яздым, чөнки минем Инстаграмга чыккан саен фанатлар сорый, без яратабыз Элвин Грейны сине дип. Чөнки минем иҗатым яшьләрский. Һәм яшьләрский. Күбрәк мин яшьләр тыңлыйм, мине балалар тыңлый, яшьләр тыңлый мин. Теге нык әбиләр, әбиләр тыңлый мине, берничә әби бар, мин белгән әбиләр. Минем үземнең әби һәм Юк, үземнең әби. Үземнең әби тыңламый. Һәм үземнең әбиемнең күрше әби. Менә шуңа күрә дә э, бәлки булыр әле дуэт. Мин Радикның үзенең җавабын ишетмәдем. Ишетмәдең ул синең җавабыңны. Ишетмәдем, әйе. Э, менә презентациядә сорадылар ул җырны. Әлмәттән килгән иде бер малай. Э, сәхнәгә ахырга кадәр көтте. Мин аны бер роза тотып йөрде ул. Кайчан бирер икән, кайчан бирер икән дип карап тордым Ул розага синең исем язылган инде бер бер бер. Юк, ул оказывается шушы җырны көткән булган икән. Мин э, концертның ахырына э, презентация бетә башлагач ул йөгереп менде дә Римма шул җырыбызны җырлады. Риммочка, ярар. Бу турда сөйләштек, сүз куерттык. Җитәр дип уйлыйм бу турда куертуны. Pixel Film Production белән бөтен клипларыңны төшерәсең. Менә шушы төркем белән барлык иҗади яктан килешеп бетәсезме? Бәлки конфликтлар булган, менә болай төшермибез, болай кирәк түгел миңа, мин Чаллыда төшмим. Минем Майамида төшәсе килә. Ну, минем Майамида төшергә пока бюджетлар не позволяет. Юк, юк, болай әйтәм инде мин. Юк, андый творческий процесс бит инде ул. Айдар бер төрле әйтсә, мин башка төрле әйтергә мөмкин. Айдар менә миңа болайрак ошый дип. Гомумән, менә даже без клипны ясаганда да, монтаж ясаганда да, Айдар ясый да, мин әйтәм, менә бу җирдә болайрак үзгәртергә дип. Мин Ул килешә. Үзенчә күрә, мин үземчә күрә. Но күбесенчә мин Айдар белән Күбесенчә Айдар шаши. Айдар, да, Айдар шаши, чөнки ул Ул зур профессионал. Профессионал, ул күрә белә. Әлбәттә. Ул күрә белә, ул начар ясамый бит инде. Әлбәттә. Айдар беркайчан да начар ясамый, җәмәгать. Шушы ул әйбәт ясый. Pixel Films'та төшергән клиплар э, аркасында әйтәсең дә булса, аларның бик зур өлеше минем иҗади тормышта. Чөнки аларның клиплары интернетта, гомумән телевидениедә аларның клиплары мине күтәрә. Шуңа күрә Синең генә түгел, алар төшергән клиплар әлбәттә. Әйе, Pixel Films'ка мин бик рәхмәтле. Гомумән, Айдар Шаймарданов. Манзара музыкаль премиясе лауреаты Римма Никитинаның клиплары берсеннән-берсе кыю булганын беләбез. Әмма яңа клип сугыш сәхнәләренә дә, картинг белән мавыгуга да нигезләнмәгән. Көчле холыклы Римма Никитина бүген шәхси тормышында булган вакыйгалар турында язылган җыр тәкъдим итә. Бүгенге җырны, бүгенге клипны Синсез алга атлыйм дигән җырга төшерәбез. Чыннан да, минем күңелемнән, бәгыремнән чыккан җыр ул, йөрәгемнән елап язган җырым. Көй дә, сүзләре дә үземнеке. Һәм бу җырда минем бөтен тормышым, йөрәк кичерешләрем, дүрт ел ярым йөргән егетем белән ташлашканнан соң язган җырым. Җырда, клипта аңлашыла инде. Бу хисләрдән Аллага шөкер арындым. Яңа тормыш башладым. Һәм бу клип белән нәрсә әйтергә телим? Егетләр шулкадәр Ранимый, шул кадәр менә әз генә генә түзә торган түгел. Соблазнга. Шаккатырырлык монда булачак. Монда самолетлар, гранатометлар булмаячак. Монысы инде әзрәк кенә башкарак темага кереп китәбез. Мин гомумән әйтәм, бу клипта минем чәчкәләр, каеннар булмаячак. Бу тормыштан алынган клип. Һәрбер банальный ситуацияне тормыштагы. Менә безнең Айгиз Әхмәтов килеп керде. Бүген без Римма Никитинаның клибын төшерәбез. Римма, сәлам биреп ал инде, әзрәк җылмай. Римма кичә чуть аягын сындырмады. Римма кичә шикарно выступила, дуслар. Чаллы халкы бик нык яратты Римма Никитинаны. Бүген шалтыратып сорадылар. Кирәк түгелме? Не замужем, скажи, не замужем. Бик бай җегетләр сорыйсың. Серьезно? Да. Скажи, нехороший вкус просто. Бер карашка татар эстрадасында хыянәт турындагы клиплар күп тә шикелле. Әмма монда да Римма сюжетка беренче булып 18 плюс тамгасы белән билгеләнерлек сәхнәләр кертте. Клипта минем беренче төшүем. Мин бик нык дулкынланам. Миңа бик авыр роль эләкте минемчә. Ул сөяркә роле. Постельный сценалар булды. Бу минем өчен бик нык дулкынландыргыч, әйтүемчә. Римма белән без интернетта таныштык, ул миңа контактта язды да, миңа шундый роль тәкъдим итте. Телефоннан бик озак сөйләшкәч, мин ризалаштым, бөтен нюансларын белгәч. Клип Pixel Films кинокомпаниясе белән Чаллыда төшерелде. Шәһәрнең төрле урыннарында барган төшерү процессы көн дәвамына сузылды. Әйтергә кирәк, апрельнең зәһәр җилләре дә, салкын һава торышы да Римманы куркытмады. Ничек кенә туңсалар да, барлык катнашучылар да үз рольләрен тиешле дәрәҗәдә башкарып чыкты. Рано, рано, рано! Давай, бросай! Все. Только надо будет за ней пролететь. То есть туда наоборот. То есть, получается, камера смотрит туда? Мы смотрит туда, да. Мы летим назад. Да, летим назад, и она появляется в кадре. Вот так вот надо. Что снимаем? А, можно снизу, вот, небольшой, если там не опасно. Вот где вот эти камни приблизительно снять. Вертикальный подъем. Төп ир-егет ролен уйнаучы Николай Филиппов үзен актер сыйфатында тәүге тапкыр сынады. Тискәре роль булса да, төшерү мәйданчыгында аңа икеләтә көч куярга туры килде. На самом деле с Риммой познакомились совершенно случайно, через общего друга, так скажем, знакомого. И я решил не отказывать и помочь в этом деле. И для меня это такой первый опыт, на самом деле. И для меня он стал очень интересным, независимо от роли даже. Роль для меня такая была достаточно неожиданная. В жизни я не такой, честно сразу признаюсь, я не такой. Вот, но было классно, было классно. Очень много эмоций, очень много для себя нового. Поэтому здорово, здорово, надеюсь, мы продолжим. Трудности на самом деле возникали, но они такие более мелкие, такие, потому что, наверное, в рамках больше, наверное, неопытности. Но благодаря команде, благодаря тем, кто снимался, мы как-то их быстро очень решали, и все вроде бы получилось классно. Я надеюсь, все получилось классно. Ә мин сине һаман яратсам да, Шашып сөеп, өзелеп сагынсам да, Кире кайтмыйм тезләнеп бассаң да, Горур басып атлыйм алга. Ә мин сине һаман яратсам да, Шашып сөеп, өзелеп сагынсам да, Кире кайтмыйм тезләнеп бассаң да, Горур басып атлыйм алга. Төрле темаларга иҗат итеп, җырларына тамашачы кызыксынуы уянырлык клиплар төшерүче Римма Никитина алга таба татар эстрадасында тагын нинди ачышлар ясар, тиздән белербез. Риммочка, менә 70 меңлек сертификаңда 40 мең калды бит инде, әйеме? Юк, 70 меңгә калды бит мин бирмим. Шушы 40 меңне нәрсәгә тотачаксың, әйт әле. 70 мең. Асын Айдар белән сөйләшерсез. Юк, Айдар белән сөйләшәбез без. Нормально. Мин монда исполнитель генә. Нәрсәгә тотасың, ярар. Шул сумманы нәрсәгә тотасың дип әйтәм. 70 меңлек сертификатка мин яңадан яңа клип яңа клип төшерәм алла бирсә. Һәм бу клипны алла бирсә көзгә булармы, кышка булармы, менә хәзер җыр уйлыйм әле. Ниндирәк удачныйрак җырга дип. Бер яңа җыр чыкты, килсен яныма дигән. Тагын шундый берәр нинди трэш ясыйсың киләме, теге шаккаттырасың киләме, әллә әзрәк теге Юк инде, мин миңа гомумән чәчкәле гөмбәле каенлы клип кирәк түгел. Чәчкәле гөмбәле. Гөмбәле клип күргән юк иде. Чәчкәлеләр бар, гөмбәле кирәк түгел. Андый клип кирәк түгел, шаккаттырачакмын. Алла бирсә. Икенче яктан ачылачак. Димәк, киләчәктә синнән шундый шаккатыргыч клип көтергә. Алла бирсә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Риммадан, Алла бирсә, киләсе сезонга дип уйлыйбыз инде. Киләсе сезонга җитәсеңме? Без ышандырып калдырабыз. Киләсе сезон сезнең кайчан башлана соң? Сезон менә башлана инде, көздән башлана дип уйлыйм инде. Яңа елга кадәр булачак. Яңа елга хәтле булачак. Яңа елга кадәр булачак, яңа ел алдыннан тагын бер презентациясе. Мен гомумән татар артистлары уже эстрада артистлары сөйли башладым. Рима ярты ел саен акчасы күп икән, спонсоры бар икән, клиплар төшерә башлаган икән дип, Айдарга да мондый сүзләр ишетеп кергән. Ярар, ярар. Ул чын мәгънәсендә шулай булсын, Римма. Төшерәм, Аллага шөкер, үзем эшләп торам, төшерәм, чөнки Мин һәрвакыт әйтәм, любой бизнеста, пока үзең вкладываться в себя не будешь, Шулай. Отдачасы булмаячак. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм шул клиплар күтәрә бит инде. Римма, сиңа уңышлар, уңышлар, уңышлар һәм э, яңадан популярлашырга, тагын да ныграк яңа матур клиплар, бөтен хыялларың да тормышка ашсын. Амин. Яңа елга хәтле, әйдә, көзгә алай бирсә, теге юллар э, ачылып китеп, көзгә алай бирсә, тагын бер шундый шокирующий клип э, төшерергә насыйп булсын. Һәм дә шушы теләкләр Ходай Тәгаләнең амин дигән вакытына туры килсен һәм синең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт. Э, инде безне кызыксындырган, тамашачыларыбызны кызыксындырган барлык сорауларга да, сорауларга да җавап биреп бетердең бугай. Әйдә саубуллашыйк. Пока-пока. Киләсе очрашуларга хәтлек. Пока-пока. Йолдызлар